Әле яңарак кына Россиядә тыюлыклар һәм милли парклар көне билгеләп үтелде. Бу юнәлештә федераль проектлар ничек үтәлә? Быел нинди экологик программаларга өстенлек бирелә? Көнкүреш, төзелеш калдыклары, чүп-чар полигоннары эшчәнлеген ничек контрольдә тотарга? Татарстан радиосының иртәнге турыдан-туры эфиры шушы һәм башка актуаль экологик проблемаларга багышланды. Студия кунагы Росприроднадзорның Идел-Чулман төбәк-ара идарәсе җитәкчесе Фаяз Шакиров зур шәһәрләрдә корны күреп, тиешле урыннарга чыгару, хуҗасыз этләр приютларын булдыру, зур шәһәрләрдә үсентеләр утырту буенча тыңлаучыларны борчыган сорауларга җавап бирде. Без дә аңа берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Фаяз Фәнилевич, хәерле иртә. Яңа ел бәйрәмнәрендә кар мул яуды, аны күреп тиешле урыннарга урнаштыру буенча эш ничек тора? Безнең инде классификационный каталоглар буенча ул калдык булып санала, шуңа күрә аны инде чыгару, утилизациялау буенча да санитар һәм экологик аерым таләпләр билгеле. Бүгенге көндә инде безнең Казан шәһәрендә кар эретү станциялары эшләп килә, инде менә күп карга яуган вакытларда карны чыгарып җитешмәгәндә, менә бу эретү станциялары эретеп җитешмәгәндә безнең инде башкарма комитет тарафыннан Казан шәһәре буенча кар чыгару урыннары билгеләнә, һәм инде бу гомумән бөтен республика буенча да һәр районда андый урын билгеле, комитет башкарма комитетлары тарафыннан андый урыннар билгеләнә, һәм инде кар шушы урыннарга гына бары тик чыгарылырга тиеш. Моның таләп бу урыннарны инде сайлаганда әлбәттә таләпләре дә бар. Бу кар чыгару урыннары иң мөһиме су саклау зоналарына туры килергә тиеш түгел инде, һәм инде суга менә шу кар эрегәндә май-июнь айларында бит инде эреп бетә бу карлар, апрельдән башлап бу кар белән суга пычраткыч мәгъдәләр ташланырга тиеш түгел. Һәм инде менә шу кар чыгару урыннарына җаваплы организациялар, предприятиялар бар инде. Бу предприятиялар тарафыннан җәйкене бу кар чыгару урыннары чистартылып, җыштырылып, чөнки монда инде кар белән көнкүреш калдыклары, сәнәгать калдыклары да чыгарыла. Бу урыннар җыштырып, тартылып, башкарма комитетка бу җирләр тапшырылырга тиеш. Кар боз эретү өчен экологиягә зыянлы химик реагентларны билгеле микъдарда куллану ни дәрәҗәдә контрольдә тотыла? Инде шәһәрнең башкарма комитетының аерым хезмәтләре бар инде. Алар инде менә бу реагентларның тиешле дәрәҗәдә периодичностьларын барсында инде ничек итеп эшкәртелергә, ничек итеп бу юлга сибелергә, монда инде безнең шулай ук менә транспорт министрлыгына да зур рәхмәт әйтергә кирәк. Көн сайын юлда инде шәһәрдә генә түгел бит, безнең федераль, региональ трассалар да бар. Монда инде менә шу матдәләр, реагентлар, комнар сибелеп тиешле урында, тиешле дәрәҗәдә эш башкарыла. Инде менә шуңа күрә әйтәм, бу матдәләр бу елдан-ел инде бу реагентларны зарарсызрак эшләү өстендә эш алып барыла. Шул матдәләрдә сулыкларыбызга эләкмәсен өчен менә аерым урыннарга чыгарылырга тиеш кар. Эчә торган чиста су программасы ничек үтәлә? Чиста су программасы безнең инде Төзелеш министрлыгы тарафыннан бу программа башкарыла. Монда инде безнең ел дәвамында инде менә районнарыбызны сулар белән, су белән обеспечивать итәр өчен, тәэмин итәр өчен безнең гражданнарыбызны скважиналар бу ителә, инде скважиналар барлыкка килә, һәм шулай ук инде безнең водопроводный сетлар, канализационный сетларны алыштыру эшләре буенча зур юнәлеш алып төште. Инде шушы юнәлештә зур эшләр алып барыла. Татарстанда айрым саклана торган тыюлыклар, милли паркларны үстерү программасы буенча нәрсәләр эшләү күздә тотыла? Менә инде без 11 гыйнвар көнне аеруча саклана торган территориялар буенча инде милли парклар һәм тыюлыклар көнен билгеләп үттек. 11 гыйнвар көнне монда инде бу территориялар буенча безнең республикада 190лап аеруча саклана торган территория билгеле. Шуның икесе инде федераль дәрәҗәдә, бу безнең Түбән Кама милли паркы, үз эченә инде ул Алабуга, Менделеевск, Чаллы, Нижнекамск районнарын үз эченә ала, һәм шулай ук инде Идел-Кама табигый тыюлыгы да бар. Менә бу федераль дәрәҗәдә, инде региональ дәрәҗәдә безнең инде
Шулай ук 100дән артык шушындай аеруча саклана торган территориялар билгеле. Бунда инде бу территорияларда аерым таләпләр, ягъни кайбер аларны шулай ук саклау зоналары да бар. Аларны саклау зонасында бер таләпләр, мисал өчен саклау зонасында әле анда машина белән йөрергә яраса, мисал өчен, үзенең тыюлык эчендә анда автотранспорт хәрәкәте тыела, капиталь төзелеш объектлары торгызырга инде тыела. Әгәр дә инде ниндидер рекреация өчен объектлар булдырыла икән, алар инде экспертиза үткәрергә тиеш, ягъни специалистлар, экологлар бу объект барлыкка килгәндә тыюлыкка зыян киләме, килмиме турында инде аерым үзләренең фикерләрен әйтергә тиеш булалар. Казан янындагы Самосырова чүплеге кайчан тулысынча тәртипкә китерелә? Самосырова тирәсендә урнашкан 3 чүплек билгеле, аның берсе инде федераль программа тарафыннан берничә ел элек рекультивация үткәрелде. Анда инде башкарма комитеты, шәһәрнең башкарма комитеты агачлар утыртты, ягъни ул аерым контрольдә бу территория. Шулай ук инде менә узган елдан башлап федераль программа буенча Самосырова тирәсендә урнашкан 2нче чүплек рекультивация үткәрелә башлады. 2нче чүплеккә моны шуны әйтеп үтәргә кирәк, монда актив рәвештә экология министрлыгы, республика хөкүмәте актив рәвештә эшләп, менә федераль программага бу проект белән эләкте. Бу проектның тагын актуальлыгын әйтергә кирәк, бу пилотный проект буларак, монда инде менә свалочный газлар ташлана торган шеру аркасында барлыкка килә торган калдык инде газлар утилизацияләштереләчәк, алар энергияга әверелдереләчәк. Шушындый установкалар куюда каралган. Һәм бүгенге көндә менә безнең полигон Восточный 3нче чүплегебез бүгенге көндә эшләп килә. Ул инде беренче карт санын тулды. Бүгенге көндә рекультивация эшләре башкарыла. Менә шушы тулган картага инде чистарту корылмалары куеп фильтрат өчен һәм инде ташлана торган газларны да чистарту корылмалары кую таләбе үтәлгәннән соң икенче карта эшендә икенче картага инде шүп җыюны башлап җибәрәчәкләр. Якындагы елларда башкалабызда көнкүреш калдыкларын шүп шарына урнаштыру перспективасы нинди? Якын 5-10 елда безнең инде термик зарарсызландыру заводы төзеләчәк. Бу безнең республика буенча менә сортировочный станциялар, межмуниципальный полигоннар булачак инде, һәм инде шушы сортировкалар үткәннән соң шуп шушы термик зарарсызландыру заводына киләчәк. Ләкин полигоннарыбыз әле ябыла дигән сүз түгел. Бүгенге көндә безнең республика буенча 36 полигон эшләп килә. Инде киләчәктә дә бу полигоннар эшләрен дәвам итәчәкләр. Бу эш системалы рәвештә эшләп киткәнче инде. Быел кайсы экологик проектларга өстенлек бирелә? Казан шәһәренең чистарту корылмаларын реконструкция эшләре дәвам итә. Шулай ук менә бу Самосырова чүплеген рекультивацияләү программасы, федераль программасы да эш дәвам ителә. Һәм инде иң зур проектларның берсе безнең менә Иловые поля дип беләбез инде барыбызда, Идел елгасы буенда урнашкан. Инде 10 еллар буена Казан водоканалына җыелып килгән калдыкларын менә шу Иловые поляны рекультивациялау буенча эшкә республика бүгенге көндә тотынды. Һәм бу проект Россия күләмендә дә иң зур глобаль проектларның, актуаль проектларның берсе булып санала. Һәм әлбәттә инде без менә күзәтчелек органнары, экология өлкәсендә эшләгән гражданнарыбыз, кешеләр инде безнең төп максат менә бу безнең территорияларны тәртиптә саклау, чүплекләр булдырмау, инде чүплекләрне була икән оператив рәвештә бергә җир хуҗалары белән, муниципаль районнар белән бу территорияләрне оператив рәвештә тәртиптә тоту максаты тора.